Яңалыклар чыгарылышы үзешini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гайцина алгатыба койбір темалар турында кыскача. Шәһәр советының 5-нче утырышында 2025 елга йомгак ясалды һәм яңа бурычлар билгеләнде. Шолыда нинди үзгәрешләр көтелә? Иртә стадияда диагностика терелүгә шансларны шактый арттырырга мөмкин. Онкодиспансерның Яршолы филиалында уникаль проект эшли. Мыйык, тәпи, койрык һәм чип йөртмәчеләре өчен документлар җыелмасы менә шундый булачак. Россиядә хайваннарны идентификацияләүне башлау планлаштырыла. Әлегә ул йорт хайваннары хуҗалары теләге буенча гына үткәрелә. Исегезгә төшерәм, Татарстан Республикасында бу процедура 2025 елның 1 гыйнварыннан эт хуҗалары өчен мәҗбүри булды. Бер елда ничә хайван теркәлгәнлеге турында алдагы материалда сөйләрбез. Шолда 4000-гә якын этне чиплаштырганнар, план 98%-ка үтәлгән. Республика буенча барлыгы 60 меңнән артык хайван теркәлгән. Хайваннарны идентификацияләү 3 айлык яшьтән башлана. Микрочип энәдә урнашкан. Ул эт турында да, хуҗасы турында да бөтен мәгълүматны үз эченә ала. Мәсәлән, фамилия, исем, телефон номеры, адрес кебек мәгълүматлар. Электронный чип размером с рисовое зерно, который содержит 15-значный индивидуальный номер, который потом в процессе заносится в базу регистрации животных. Чип вводится в виде укола в подкожную в область холки животного. Ева Пожидаеваның 5 эте бар, 4 миштильнауцер һәм 1 той пудель. Аның һәр хайваны чиплаштырылган. Этләре төрле күргәзмәләрдә катнаша, ә хайваннарны идентификацияләү мәҗбүри таләп. Вот сейчас еще привела последнюю нечипированную собачку. Мы тоже сегодня сделаем чипирование ей. Это для того, чтобы все животные у меня были идентифицированы. И это очень полезно, если вдруг, не дай бог, собака потеряется. По чипу можно легко определить данные владельца, его контакты, найти, а также подтвердить владение собакой. Ева Пожидаева әйтүенчә, кайбер токымлы этләр шактый кыйммәт, ә чип хайвансызныкы булуны дәлилли, аны беркем дә урлый һәм сата алмаячак. Россиядә мәчеләрне теркәү 2026 елның 1 сентябреннән башланыр дип планлаштырыла. Әлегә бу хайваннарны төрле чит ил күргәзмәләрендә катнашкан хуҗаларга мәҗбүри таләп булып тора. Лилия Гайцина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Хәрбиләргә ярдәм, кече һәм урта бизнес юлларны һәм объектларны капиталь ремонтлау, транспорт шелтәре. Шәһәр советының 5-нче утырышында 2025 елга йомгак ясалды һәм яңа бурычлар билгеләнде. Шулда нинди үзгәрешләр көтелә, бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Катлаулы шартларга карамастан шәһәрдә икътисади вазгыять тотрыклы кала бирә. Бер ел эчендә 28 яңа сәүдә объекты ачылды. Аларда 127 эш урыны булдырылды. Җирле товар җитештерүчеләргә ярдәм итү өчен Татарстанның 12 районыннан фермерлар катнашында 308 авыл хуҗалыгы ярминкәсе оештырылды. Доходы бюджета города в 2025 году получены в сумме 25,1 миллиарда рублей, в том числе собственные доходы 12,3 миллиарда рублей, межбюджетные трансферты 12,8 миллиарда рублей. Утвержденный план по собственным доходам выполнен на 121%. От первоначально утвержденного плана 10,2 миллиарда рублей. Керемнәрне планнардан тыш арттырып, үтәү шәһәр инфраструктурасын һәм социаль программаларны үстерү өчен өстәмә ресурслар бирә. Әмма шәһәр мэры муниципалитет аквапарк һәм термаль комплекслар төзелешенә бюджет акчаларын кертергә җыенмый дип белдерде. Наил Мәхдиев билгеләп үткәнчә, бюджет өчен социаль объектлар өстенлекле булып кала. Еще раз говорю, на бюджетные деньги такие миллиардные объекты мы строить не будем. Если есть инвесторы, мы готовы представить возможность земельный участок бесплатно, без аукциона, на строительство любого спортивного объекта, в том числе аквапарк, в том числе термы. Параллель рәвештә җәмәгать транспорты мәсьәләсе хәл ителә. 2025 елда автопарк 80 яңа автобус белән тулыланды. Эшнең тагын бер мөһим юнәлеше сәламәтлек саклау өлкәсе. Табиблар белән тәэмин ителеш Чаллыда 63% тәшкил итә. В 2025 году в Набережные Челны привлечен 101 врач из других регионов России по программе предоставления гранта правительства Республики Татарстан. Из них 66 врачам одобрен грант в размере 800 тысяч рублей. Отметим, что из городского бюджета каждому врачу
выделяется еще 500 тысяч рублей. 2026 елга шәһәрнең планнары зур шулда 2 тарихи датаны билгеләп үтәчәкләр. Шәһәрнең 400 еллыгын һәм беренче КАМАЗ автомобиле чыгуга 50 ел тулу. Алда масштаблы инфраструктура проектларын гамәлгә ашыру, яңа әһәмиятле корылмалар төзү һәм социаль икътисади өлкәне үстерү бурычы тора. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген онколог көне һәм яман шишкә каршы көрәш көне билгеләп үтелә. Онкология авырулары бөтен дөньяда үлемнең төп сәбәпләренең берсе булып кала. Иртә стадияда диагностика һәм сыйфатлы дәвалау терелүгә шансларны шактый артырга мөмкин. Әмма белгечкә тиз генә эләгеп булмый. Хәзер Яршала онкодиспансерында табиб форматында дистанцион телемедицина консультацияләре пилот проекты гамәлгә ашырыла. Татарстанда мондый практика беренче мәртәбә кертелде. Толырак хәбәр без материалында. Онкоүзәктә пилот проекты узган елның апрелендә эшләнде һәм гамәлгә ашырыла башланды. Бу пациентларның кабул итүгә язылу авыр булган шикаятьләреннән соң эшләнде. Шулай итеп, табиб форматында телемедицина консультацияләре барлыкка килде. Проект онкодиспансерның Чаллы филиалы һәм шәһәр һәм районнарның беренчел онкокабинетлары арасында гамәлгә ашырыла. Табиб-онкологлар пациент катнашыннан башка консультацияләр үткәрә. В первичном онкокабинете лечебного учреждения заливаются исследования, заливаются в системе ГИС. Мы здесь это видим, просматриваем все исследования и пишем свое заключение. Пишем в заключение в формате то, что или нужно дообследовать пациента. Если нас все устраивает, все обследования есть, мы его записываем на следующий день к нам на консультацию. Проект ярдәмендә онкоүзәккә кабул итүгә хәзер 1-2 көн эчендә яки көнендә дә эләгергә мөмкин. Элек көтү вакыты 2 атнага кадәр җитә иде. Шулай итеп, онкологик ярдәм кулайрак була башлады. Моннан тыш пациентларга чиратларда утырга, юлга вакыт һәм акча сарыф итәргә кирәкми. Бигрәк тә районнарда яшәүчеләргә, яман шиш булмаган пациентларга килгәндә, аларны шулай ук телемедицина консультациясе буенча җибәрәләр. Наш врач определяет, значит, надобность нашей помощи специализированной. Если она не нужна, она остается под наблюдением уже в первичной сети с нашими рекомендациями наших докторов. Оңайлыкларны табиблар үзләре дә билгеләп үтә. Кабул итүдә пациент булмау телемедицина консультациясе күрсәтүгә вакытны кыскартырга мөмкинлек бирә. Шуның белән аларның кулачлау мөмкинлеге арта. Башка пациентларны язу өчен буш тәрәзәләр барлыкка килә. Проектны гамәлгә ашыруның 9 ае эчендә 3000 ярым шундый консультация үткәрелгән. Лилия Гатина, Лейсән Габдрашитова, Тахир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет! Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты в «Слышу-вижу» со скидкой 12% до 15 февраля.